лидер итеп сезнең укытучылар сайлаганнар, демәк, алар сездәге күрәләр сәләтенә. Район хакимиятендә көн сайын иртән кеше составта иртәнге планлаштыру утырышлары үтә. Экскурсиядә кеше планлаштыру утырышыннан башланды. Район башлыгы Альберт Хуҗин балаларны район советы һәм башкарма комитеты структурасы белән таныштырды. Район хакимияте вәкилләренең эшчәнлеге турында сөйләде. Менә монда безнең малый планеткада җыелдылар. Безнең ул малый планетка дип аталган. Бар большая планеткада менә узалтылар. Безнең 2 группа пандемия. Максаты балаларыбыз үсештә булып, үзләренең үстендә эшләп, матур итеп үзләренең киләчәкләрен төзү өчен алар бүген менә шушындый мәсьәләләрдә алар хәбәрдар булырга тиеш. Һәр мәктәпнең үз президенты һәм министрлары бар. Ул укучылар үз идарәсе дип атала. Район үзәгендәге 3 мәктәп укучылары үз эшчәнлеге белән таныштырды. Безнең укучылар үз дәресе актив эш алып бара. Мәсәлән, макулатура җыябыз, кулланышта булган батарейкалар җыябыз, кара миләш, кызыл миләш җыябыз. Ул акчага без менә футболкалар укучылар үз дәресәгә ясаттык. Бер кабинетта, мәктәпнең кабинетында алмаштырдык бөтенләй утны, освещениены. Бүгенге чаршауда укучылар үз дәресе җыелды. Анда инде алар лидерлар, инде лидер булу ул хакимияттә эшләүгә түгел, инде алар любой сферада эшли ала дигән сүзне аңлата. Мәсәлән, бизнесмен буларга мөрт, фермер буларга мөрт, көчле укытучы буларга мөрт, профессор буларга мөрт. Район башлыгы балаларга киңәшләрен бирде, теләкләрен җиткерде, лидерлык сыйфатларын тәрбияләү, белемле, җаваплы булуның әһәмияте турында сөйләде. Администрациядә кемнәр нәрсә өчен җаваплы икән сөйләделәр. Һәм администрация буенча экскурсиядә бик кызыклы иде. Моңа хәтлек чөнки моңа хәтлек бик уңышлы бетми иде. Хәзер инде җыйнапта бик тәҗрибәле, бик кирәкле эш эшләгәннәрен аңладык. Без бүген администрациянең эшкә дөньясы белән таныштык, безгә киңәшләр бирделәр. Шулай ук безнең яңа эшләргә мотивация бирделәр. Миңа бу чара бик нык ошады. Без кабинетларны карадык, экскурсиядә булдык. Альберт Равиртович безне администрациянең эшчәнлеге белән таныштырды. Соңыннан хакимият бинасында балалар өчен экскурсия оештырылды. Мөслимнең яшь патриотларына районыбыз турында белешмә китапчыклар да бүләк иттеләр. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.